Вопрос, сколько будет стоить прирост на 1 пункт октанового числа. Новосибирск институты Татарстанга ягулык өчен октанлы яңа кушылма тәкъдим итә. Шунда хәзерге вакытта Россиядә, Европада тыелган НТБЕ дигәнне кулланалар. Яңа эшләнмәләрне авыл хуҗалыгы калдыкларыннан ясап булачак. Сырьем в данном случае является там початки кукурузы. Моның өчен кукуруз сабаклары саламнар алына. Нәтиҗәдә октан күтәрә торган катнашма барлыкка килә. Ул бензин сыйфатын яхшырта, экология ягыннан да отышлырак. Рөстәм Миннеханов кукуруз гына түгел, агач калдыкларыннан да шундый кушылмалар ясау мөмкинлеген карарга кушты. Санрубки это круглый год, вот эта древесина низкотоварная, есть ее полно, а сельхозотходы они сезонные, но надо прессовать солому или это, или лишней соломы нет. Перевозка. А здесь поставил ее где-нибудь на лесосеке, значит, дробее этот. Шулай ук Танекага дизель ягулыгының кышкы һәм арктик маркаларын алу өчен үзебезнең катализаторны ясау тәкъдим ителде. Бу цифрлы игезәк 3D технологиясе нигезендә предприятиеләрне контрольдә тотарга ярдәм итә. Янәшәдәге кешеләрнең ничек эшләвен күрергә, технология җитештерүне күзәтергә була. На сегодняшний день мы можем реализовывать проекты по созданию цифровых двойников заводов и мест. Бүген заводларның цифрлы игезәкләрен ясый алабыз. Без 20 функцияле модуль булдырдык, шул исәптән экологияны карарга ярдәм итә. Ул заводлардан чыгучы зыянлы матдәләрне күзәтеп барачак. Әлеге ширкәтне Иннополиста эшләргә чакырдылар. С Иннополисом, значит, вот Роман Александрович, значит, вот Министерство цифровизации нашей, Рафинат, вместе посмотрите, чтобы коллеги с крупными нашими компаниями провели презентацию. Рөстәм Миннеханов Казан энергетика университеты базасында циркуляр икътисад буенча татар-фин үзәген ачуны да хуплады. Циркуляр икътисад ул сәнәгать калдыкларыннан яңадан чимал ясап продукт булдыруны күзаллый. Университетка Финляндия белгечләре ярдәм итәчәк. Да, и лекциялар очрашак. Да, значит, бу центрда без бөтен республикада, Россиядә, бөтен илдә эшләгән чакырачакбыз бизнес партнерларны. Циркуляр икътисад буенча Татарстан Фин үзәге инде эшләргә әзер. Ул нәкъ менә шушы Казан дәүләт энергетика университеты бинасында эшләячәк. Хәзергә рәсми ачылыш өчен Татарстан хөкүмәте карары кабул итүен көтәләр. Айдар Шаймарданов, Владимир Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Смотрите все новости дня, программы и фильмы в наилучшем качестве на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.